Моңарчы югалганнарда. Үй алдында арендаға алынган машина тора. Сусетиға бар. Сейчфлаур кунакханәсенә урнаш. Мине көт. Мин иртән килермен. Мин сине яратам. Мин дә сине яратам. Бар. Бар. Джек сүзләре миңа барыбер. Ул аларда һәм аны кайтарырга кирәк. Мин аңа бурычлы. Шартлар үзгәрде. Ул аны коткарганнарын теләмәскә мөмкин. Әгәр ул башкалар белән күрешсә, моның сәбәбе бар. Без Джекны коткарырга дип килдек. Сәлам. Син монда нишлисең? Синең артыңнан. Кит. Идәнгә. Тыныш. Алар белән килешү төзүдем. Алар мине җибәрәчәк. Кая? Өйгә. Джек, китәргә вакыт. Эй, селкенмә, кулыңны күтәр. Ят. Ишеттеңме? Ят дидем. Ят. Син монда нишлисең, Джон? Гафу ит, Джек. Нәрсә өчен? Мин сиңа ашарга гына китердем. Тәмле булсын. Күптән сәяхәт итәсезме? Төзәтү күпме вакыт алачак? Вентилятор кайышы өзелгән. 2, бәлки 3 көн. Кайыш өчен 3 көнме? Айовага рәхим итегез. Мин Джонни. Ә мин Люси. Он 8 каратлы алтын. Бу бит ялган. Мин алмыйм. Ничек инде ялган? Мин кибетне ябам. Сез бер кайдан. Шәһәргә кирәк булса, мин 1 сәгатьтән китәм. Сез мине алдыйсыз. Мин полиция чакыртам. Ярар, үзегез беләсез. Нәрсәләр булдымы? Әйе, булды. Мине алдарга маташалар. Шул гына. Гафу итегез. Мин ахмак дип уйлыйсызмы? Аларга теләмәсәгез, алмагыз. Бу ялган муенсалар. Ә сез алдакчы. Алар чын. Полицияга шалтыратыгыз. Теләмисез икән, бүтән кешегә сатармын. Мин карый аламмы? Әтиемнең зәркән кибете бар. Мин ялганны билгели алам. Күпмегә? 60 бакс. Кырыйдагысын алам. Үзегез беләсез. Рәхмәт, әйе. Акчаны кире кайтар. Эй! Нигә булыштың? Кызларга бер-берсенә булышырга кирәк. Син монда калгансың. Һәм нигәдер аның полиция чакыртуын теләмәдең. Ишемлек белән сыйласаң, сине шәһәргә илтермен. Нәрсә? Кейт. Джон? Нишлисең? Сине дә тоттылармы? Әйе, ләкин вакытлыча гына. Мин саубуллашырга килдем. Саубуллашырга? Мин алар белән китәм.